Хәзер теореманы куллануга әзер сызымнарда берничә мәсьәлә карыйк. АБ ягының 5 см-га, БЦ ягының 0,9 см-га тигез икәнлеге билгеле, АД һәм ДЦ якларын табарга кирәк. Иң беренче рәсемнән карыйбыз. Мәсьәләнең шарты буенча АД һәм АБ яклары тигез, ДЦ һәм БЦ яклары тигез, һәм рәсем буенча АЦ ягын уртак дип әйтә алабыз. Димәк, бирелгән АДЦ һәм АБЦ эчпочмагының тиңдәшле рәвештә 3 ягы тигез булды. Димәк, бу ике эчпочмаклар тигезлегенең 3нче билгесе буенча тигез. Мәсьәләнең шарты буенча шулай ук АБ 5 см диелгән. Димәк, АБ кисемтәсе АДга тигез булганлыктан, димәк, АД ягы шулай ук 5 см-га тигез. БЦ ягы 0,9 см-га тигез дип бирелгән. Димәк, БЦ ягы ДЦ ягына тигез. Димәк, ДЦ ягы да 0,9 см була. Димәк, җавап: АД 5 см, ДЦ 0,9 см. Икенче мәсьәләгә күчик. Икенче мәсьәләдә шулай ук әзер сызымда безнең АQ ягы RF ягына, QR ягы AF ягына тигез икәнлеге бирелгән. Шулай ук AQR эчпочмагының периметры 15 см икәнлеге билгеле, AQRF дүртпочмагының периметры 18 см икәнлеге билгеле, AR ягын табарга кирәк. Иң беренче мәсьәләнең шарты буенча AQ тигез RF. Шулай ук QR ягы AF ягына тигез һәм AR ягы уртак. Эчпочмаклар тигезлегенең 3нче билгесе буенча бу AQR һәм AFR эчпочмакларының тигезлеген әйтә алабыз. Тигез эчпочмакларның периметрлары да тигез була. Димәк, AQR эчпочмагының периметры AFR эчпочмагының периметрына тигез була дигән сүз. Үз чиратында AQR эчпочмагының периметрын табу өчен AQ ягына QR ягын һәм AR ягын кушарга кирәк. Шулай ук AFR эчпочмагының периметрын табу өчен AF ягына FR ягын һәм AR ягын кушарга кирәк. Димәк, эчпочмаклар тигез булгач, периметрлар икесенең дә 15 см була дигән сүз. Икенче яктан, мәсьәләнең шарты буенча AQRF дүртпочмагының периметры бирелгән. Димәк, AQRF дүртпочмагының периметрын табу өчен AQ ягына QR ягын һәм RF ягына AF ягын кушабыз. 18 см була дигән сүз. Үз чиратында AQ ягы FR ягына тигез һәм QR ягы AF ягына тигез. Димәк, бу тигезлектән 2 AQ плюс 2 QR тигез 18 дип яза алабыз. Әгәр дә бу тигезлекне 2-гә бүлсәк, AQ һәм QR-ның суммасы 9 см-га тигез килеп чыга. Һәм менә бу тигезлекләрнең берсесенә куеп, шушы сумманы AR-ны табарга мөмкин. 9 плюс AR тигез була 15. Һәм бу тигезлектән AR-ны табарга мөмкин. AR 15 һәм 9-ның айырмасына тигез була. 15 алабыз, 9 тигез була 6 см.